Біздің китапханабыз жылы, қияшлы, еркін. Дұрыстан да, іш біткеш, шунда келеміз һәр күн. Гүлләр белән бизәлгән яқты уку залы бар. Рәсемле журналлар. Ни телисең бар. Телисеңме? Ал, уку космонавтлар турында. Телисеңме? Дөнья гиз. Утырып бер урында. Монда һәр кем бик тыйнак. Беркем утырмый уйнап. Утыралар шым гына. Барын белеп тын гына. Йөреп тора зур сәгать. Тик тормаучы шул гына. Килди ди. Кем күбрәк белде ди.